Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Бәйрәмне хастаханәдә үткәрүчеләр өчен яңа ел кәефе бүләк итү, ветераннар өчен госпиталь медиклары пациентларга өчен тылсым оештырдылар. Бабасы Бөек Ватан сугышында катнашкан оныгы махсус хәрби операциядә квадрат кушаматлы хәрби хезмәткәрнең гаиләсенә яңа елга азык-төлек җыелмалары тапшырдылар. Бәйрәмне хастаханәдә үткәрүчеләр өчен яңа ел кәефе бүләк итү, ветераннар өчен госпиталь медиклары үз алларына шундый бурыч куйган. Алар әкият геройлары тылсымчылар булып киенеп палаталар буйлап йөри, әлбәттә, бүләкләр дә тарата. Иң мөһиме уңай эмоцияләр ди табиблар. Дәвалау белән бергә бу уңай нәтиҗә бирә. Мондый сюрпризга пациентларның реакциясын безнең тикшерү төркеме дә күрде. Кыш бабай һәм кар кызының килүе сугыш ветераннары өчен госпиталь пациентлары өчен сюрприз булды. Сугыш ветераннары өчен госпитальдә 184 пациент дәвалану һәм тернәкләндерү курслары үтә. Алар арасында СВО ветераннары, Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм аларның туганнары да бар. Яшь вакытлар, балачаклар искә төшеп китте. Кыш бабай наватина көтеп алайык бит. Менә бүген Кыш бабай килеп кергәч безнең палатага күңелләргә шундый рәхәт булып китте. Шушындый настроениялары безнең күтәрдегез. Яшисе килә башлады. Бу акция матур традицияга әйләнгән. Ул яңа коронавирус инфекциясы эпидемиясе вакытында барлыкка килә. Ул чакта медиклар яңа елда стационарда каршы алучы пациентларны шатландырырга теләгән. Яңа ел килүләрен больниста ятса да, өйдә булса да, кешегә һәрбер кешегә яңа ел якын бәйрәм. Шуңа инде без аларның күңелләрен күтәрер өчен шушындый бәйрәмнәр ясыйбыз ел саен. Кар кызы ролендә мин быел беренче тапкыр. Пациентлар Кар бабай белән кар кызын күреп бик каты сөенделәр. Күбесе шигырь сөйләде, җырладылар, бейделәр. Аларга карап без дә бик шатландык. Сугыш ветераннары өчен госпитальнең барлык пациентлары мандариннар һәм әлбәттә яңа ел кәефе алды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бабасы Бөек Ватан сугышында катнашкан оныгы махсус хәрби операциядә квадрат кушаматлы хәрби хезмәткәр 2022 елдан бирле алгы сызыкта. Аны өлеш я мобилизация вакытында чакырганнар, күптән түгел кыска вакытлы ял биргәннәр, ул аны туганнары һәм якыннары белән уздыра. Гаилә безнең тикшерү төркеме белән дә аралашты. Сезгә дә сугышчы белән безнең традицион безнең геройлар рубрикасында танышырга тәкъдим итәбез. Мы сейчас находимся у родителей. То есть в этом доме я вырос, в этой квартире, бегал, так же, как у меня сын сейчас бегает, также я здесь бегал под столом, за столом, на столе. Хәзер өстәл астында инде квадрат кушаматлы хәрби хезмәткәрнең улы йөгереп йөри, Әмиргә 1 яшь 3 ай. Яшь әти аны бала тудыру йортыннан чыгару тантанасы вакытында гына күргән. Мы его ждали уже полгода, каждый день, можно сказать, мы ждали. Все это должно было быть еще летом. Но все это откладывалось, и наконец-то мы его дождались. Хәрби хезмәткәрнең әнисе һәрвакыт аның иң яраткан ризыкларын әзерләргә тырыша. Озакламый улы яңадан алгы сызыкка китәчәк. Әни кеше улы барысында үзе белән алыр дип өметләнеп пилмән ясаган. Малае белән ул Бөек Ватан сугышында катнашкан әтисе кебек үк горурлана. Әтисе исә Сталинград һәм Курск сугышларында катнашкан. Мой папа Агафон Данилович прошел войну отечественную. Имеет тоже ордена, и так что это внук, дед его воевал, и внук тоже пошел защищать свою родину. Это, как бы сказать, уже, и дед бы, я думаю, очень гордился бы этим. Ватаны саклаган һәм хәрби бурычларны уңышлы башкарган өчен квадрат кушаматлы хәрби хезмәткәр берничә бүләк алган. Алар арасында Суворов медальләре, 1 һәм 2 дәрәҗә хәрби батырлык өчен медальләре бар. Наши ребята, получается, саперы подорвались на минном поле, они должны были туда заехать. И, соответственно, 2 остались там. И нам с близким другом, с водителем, тоже человек бесстрашный, якудза, мы заезжали на минное поле, соответственно. Алдынгы сызыкта квадрат кушаматлы хәрби хезмәткәр медик тиздән ул яңадан СВОга юл тотачак. Әлегә ул һәм аның гаиләсе кунаклар һәм яңа ел котлаулары кабул итә. Очень удачно в преддверии Нового года приехали для того, чтобы поздравить, вручить подарки. Традиционно каждой молодой маме
Мы вручаем 100 тысяч рублей от нашего города. Шулай ук Яшатияниге шәһәрдән азык-төлек җыелмалары һәм Татарстан Республикасы рәисе Дәүләт Советы депутаты бүләкләре тапшырылды. Лилия Гатида, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Шолда яңа ел ярминкәсе бер урында туганнарыңа һәм якыннарыңа бүләкләр сатып алырга, гардеробыңны яңартырга, бәйрәм өстәленә тәмле ризыклар да алырга мөмкин. Сатучылар һәм җитештерүчеләре бөтен Россиядән, шулай ук башка илләрдән килгән. Алар оригиналь һәм уникаль товарлар, сыйфатлы һәм стильле кием, бизәнү әйберләре, косметика һәм башка бик күп әйберләр алып килгән. Сатып алулар өчен 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Яңа ел ярминкәсе гурманнар өчен чыныжмак, белорус казылыкларына ит яратучылар өстенлек бирә. Камчаткадан кызыл улды һәм 20дән артык затлы балык китерелгән. Ижевск кулдан эшләнгән ярымфабрикатлар тәкъдим итә. Салат салкыны сул белән сыгылган майлар белән тәмлерәк була, ә файдасы өчен кедр шикләвегә кушыгыз. Тут все нравится, как обычно. Берем вкусную колбаску, икру. На Новый год на стол обязательно. Я приехала из другого города, с Нижнекамска. Ярмарка очень нравится. Яңа елны яңа киемнәр белән каршылыйбыз. Барлык күлчәмдәге хатын-кызлар киеменең зур ассортименты. Иратлар күлмәк һәм чалбар сайлый алачак, монгол трикотажы салкында җылытачак. Бүләккә Һиндстаннан аюрведа косметикасы, табигый ташлардан бизәнү әйберләре сатып алыгыз. Хуҗабикәләр Швециядән микросүскә шатланачак, ул бар нәрсәне дә химиясы чистарта. Мы бы не доехали в другую страну, да, за такими вещами. А здесь можем посмотреть, подобрать. Бываем постоянно. Качественный товар, цены доступные. Пришла за брюками, потому что один раз купишь и надолго, и тепло. Яңа ел ярминкәсендә кышка әкият атмосферасына чумыгыз. Анда сез озак эзләгәнне, хыяланганны табарсыз. Яхшы кәеф һәм сатып алулар өчен 32-нче комплекс янәшәсенә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Күпләрнең иң тылсымлы һәм яраткан бәйрәменә яңа елга кадәр санаулы көннәр калды. Димәк, аңа соңгы әзерлек тә бара. Хуҗабикәләр кунакларны һәм туганнарын тәмле ризыклары белән сөендерергә телиләр. Ул чагында Камчатка балыгы һәм улдыга ярминкә күргәзмәсен карарга кирәк. Затлы диңгез ризыклары һәм кызыл улдыкның бай ассортименты. Аларны Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Камчатка балыгы һәм улдыга ярминкә күргәзмәсе ассортименты тәэсирләндерә. Затлы диңгез ризыкларының 35тән артык түрі бар. Затлы палтус, майлы балык, омуль, тунец, гурманнар һәм балык яратучылар арасында өстенлекне Сөләйман балыгы алып тора. Аның ите майлы һәм сусыл, мөгаен бер генә бәйрәмдә Камчатка балыгынан башка узмыйдыр. К Новому году за рыбкой приехали. Вот хотим свеженькой, вкусненькой рыбки. Купила королевский лосось. Роллы буду делать и бутерброды. Внуки любят и бутерброды, и роллы с королевского лосося. Икру взял, скоро праздник, дети приедут, внуки приедут. Решили побаловать себя. С удовольствием покупаем королевский лосось и икру. Муж у меня очень любит. Монда һәркем үзенә ошаган балык таба ала. Астызлы, кайнар һәм салкыны сул белән ысланган. Сатып алучыларга сайлау мөмкинлеге зур. Ыслау алмага, шизирек, шия агачлары утыны төтенендә традицион технология буенча башкарыла. Привезли вам к праздничному столу всеми любимый королевский лосось, слабосоленый, горячего копчения, холодного копчения. Это вот холодного копчения, очень вкусный. Накоптится на натуральных опилках. Кызыл улдык бәйрәм өстәленең бизәге булачак. Бер төкле чама белән тозлы. Туганнарыгызны һәм якыннарыгызны сыйлагыз. Үзегезне Камчатка балыгы һәм улдыга ярминкә күргәзмәсендә таба торган тәмле затлы диңгез ризыклары белән сөендергез. Green сәүдә үзәгенә ашыгыз. Беренче кат, керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Сезне 31 декабрьгә кадәр көтеп калалар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 22 по 31 декабря. ТЦ Green, остановка Глобус. Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве.
алтайские презенты, боксы с чаем и сладостями и подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве ТК-105 Новохитово, 1-й этаж.